Татарстанда жетіштірілген күн көрі жиһазлары базардан шет илнекілеріні қысырықлап шығара. Баулыда жиһазларыны бір ел әлік ішлеп шығаруға кірішкенлер иде. Хәзір товарлар республикадағына түгіл, илнің көрші төбәкләрендә дә сатыла. Біздің ижад төркемедә баулы ысталарының көркем эшләренә сықланып қайтты. Танылған кайбер җиһаз брендлары вәкилләре Россия базарыннан китү турында белдергәч, Татарстанның көньяк-көнчыгышында урнашкан кечкенә генә җиһаз фабрикасының мөмкинлекләре артты. Основная работа у меня шкурит. Салават Фәтхетдинов һәр детальне күңелен биреп зур осталык белән ясап куя. Җырчы адашы кебек, сүзгә махир булмаса да, үз эшен җиренә җиткереп башкара. Бу цехта өстәл урындыкларының аерым детальләрен ясыйлар. Күршедәгенә буяу бизәү цехлары. Шунда заманчанлык, ышанычлы җиһазлар барлыкка килә. Аны буяп, җыеп, кибетләргә озаталар. Руководство хорошее, спрос, да. Заказлар буенча эшлибез, ихтыяҗ бар. Халыкта сорау булсын өчен барысын да сыйфатлы итеп эшләргә кирәк. Предприятие шит ил шималына бәйле түгел. Сыйфатлы агачны Перем крайыннан, Мария илдән сатып алалар. Станоклар, җиһазлар үзебезнеке. Шуңа күрә продукциянең үз кыйммәтенә көнбагыш икътисады чикләүләре беренчелектә йогынты ясамаган. Икенче цехта диваннар, башка йомшак җиһазлар җиштерәләр. Булар Европа базарында ихтыяҗ булган үрнәкләр. Баулы сталары җиһазлар ясауда үзләрендәге тәҗрибәне дә нәтиҗәле куллана. Мебель фабрикасы үзебезнең кибет янында гына тора. Мебельне шуннан гына китерәләр, ясыйлар. Халык шунда ук алып бетерә. Менә качан гына әле ясап куйганнар иде, тулы иде магазин. Март аенда буквально бер ай эчендә весь алып биттеләр. Заказлар күп. Хәзер заводта узган ярты елда ничә мең җиһаз ясалуын саныйлар. Киләчәктә заказлар артса, җиштирүне тагын да киңәйтергә исәпләре. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сәфиуллин, Татарстан яңалыклары, Баулы районы.